Көн тәртибе. Һәр кешенең көчле һәм сәламәт буласы, көнен күңелле итеп үткәрәсе килә. Шулай бит, балалар бакчасына яисә мәктәпкә бару, дуслар белән уйнарга чыгу, физик күнегүләр ясау, җырлау һәм бию, яңа шөгыльләр үзләштерү, мультфильм карау, ял итү һәм хәтта йоклау өчен дә сәламәтлек һәм әлбәттә вакыт кирәк. Вакыт эшкә генә түгел, ял итүгә дә җитсен өчен нәрсә эшләргә соң? Моның җавабы бик гади. Көн тәртибен төзергә. Достым, син дә әтиң-әниең белән бергәләп көн тәртибен төзеп куй һәм иртәгәдән аның буенча яшәргә тырыш. Йокыдан вакытында тур. Иртән җиңел генә уяну өчен кич белән вакытында йокларга кирәк. Уянгач та беренче эш итеп иртәнге күнегүләр яса. Алар синең кәефеңне күтәрер. Аннары салкынча су белән битеңне ю, тешләреңне чистарт. Хәзер инде иртәнге аш ашасаң да була. Балалар бакчасына йөрүчеләр иртәнге ашларын шунда ашый. Ә менә мәктәп укучыларына өйдә ашап китү файдалы булыр. Иртәнге аш кайнар һәм туклыклы булса, бигрәк тә әйбәт. Иртәнге аштан соң балалар бакчасында шөгыльләр, ә мәктәптә дәресләр башлана. Мәктәпнең дә, балалар бакчасының да үз көн тәртибе бар. Ә менә өйгә кайткач нишләргә соң? Кич белән барысына да ничек өлгерергә? Өйгә кайтканда ишек алдында туктап уйнап алырга мөмкин. Тик бик озаклама. Әле кичке ашны да ашыйсы бар. Аны йокларга 2-3 сәгать кала ашап битерсәң әйбәт. Кичке аштан соң тыныч уеннар уйнасаң яхшырак. Рәсем яса, пазл җый, матур әкият укы яисә тыңла. Йоклар алдыннан бүлмәңдәге тәрәзәләреңне ачып җилләтеп ал. Йокың тәмлерәк булсын өчен юынып чык, тешләреңне чистарт. Балалар тәүлегенә кимендә 9-10 сәгать йокларга тиеш ди табиблар. Йоклаганда синең хәтерең яхшыра, организмыңның авыруларга каршы туручанлыгы арта. Син үзең дә үсеп китәсең. Безнең киңәшләргә колак салсаң, иртәгә син һичшиксез яхшы кәеф белән уянырсың.